Зяб Лайф командасы. Ребят, извините. Так, сен кім? Я Софья. Сиңа нәрсе керек? Я хотела признаться в любви вашему мальчику. Только я не знаю, как это сделать на татарском. Хазір? Мә, уқы. Мин сап-сары шәшле маржушка. Мин сине матрешка эшендә йоклатамын. Син камада су кайынганда, мин сине шукындырачакмын. Ах, нинди матур шигырь. Бу безнең чыгышыбызның башы гына. Нәрсә зәплай? Җылдыкмы? Алга! Қадірлі достар, көз алдығызға кетірі 80 яшына жеткен әбей больницада. Кызым, давлениені өлшеп қарайлы. 90-60-90. Мен модель! Бабай, мен модель! Ауылда болған хәл. Сен бұзырны қоя жырларға үйреттің. Сен әлі аның пианинода ойнаған ишетмәді. Әне улының ешлерін текшірі. Олым, ешіңні ішлегенсіңдір, текшірім әлі? Ешледім. Математиканы эшләгән, молодец. Рус телен эшләгән, молодец. Татар теле кайда? Ну әни, татар теле Спеши.ру сайтында юк. Һәр кешенең мондый хәлдә булганы бардыр. Базарда булган хәл. Исәнмесез, безгә куртка кирәк иде. Менә монысын карарга ярыймы? Антышы миңа ошамый, ул кызларский. Менә монысын карарга ярыймы? Ансы да миңа ошамый. Нәрсә кирәксең сиңа? Адидас. Сездә Адидас бармы? Әлбәттә, менә дигән куртка. Ура! Мин хәзер чорт түгел!